TMTV. Сәлем дуслар, яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышы һәм мин Гөлназ Асаева. Һәр бер кешенең тарихы булырга тиеш минемчә. Әмма җырчыларга килгәндә, аларның тарихы ул җыр. Президентларыбыз башкарган композициялар ул җырларның барлыкка килүе. Булар барысы турында да алдагы минутларда сөйләшербез. Бүген без Алина Саяпова исемле җырчы белән саубуллашабыз. Алинәгә уңышлар телибез, ә хәзергә аның клибына тукталып үтәрбез. Ташкын кебек хисләр дулкынында, изгәләнә йөрәк һаманда. Сине эзләп сөюемне, ничекләр аңлатырга. Сине эзләп сөюемне, ничекләр генә аңлатырга. Сине эзләп сөюемне, ничекләр аңлатырга. Сине эзләп сөюемне, ничекләр генә аңлатырга. Тапшыруның иң гүзәл мизгелләренең берсе. Яшьлек тавышы тапшыруның бүгенге премьерасын карап узыйк әле. Жер йөзендә тере бәхет, улым ту минем өчен алтын тәхет. Куллары канат, пычыгы борын, ялтыр күзе, минем бәхет әйтерсеңлә оҗмах үзе. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә терәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың, Кәрим улым син бәхетем, син күз нурым. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә терәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың, Кәрим улым син бәхетем, син күз нурым. Хис тойгымны һич кенә дә тоя алмыйм, улым диеп аны назлап туя алмыйм. Ай үсәсең әллә инде көнләп үсә, минем килеш гадәтләрем аңа күчә. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә терәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың, Кәрим улым син бәхетем, син күз нурым. Улым булу үз рәхәт мәшәкатьле, тик шулай да Аллаһыма мең рәхмәтле. Үсин улым тигез канат җылысында,
Şını küngülden bağışlıyman jırım sina. Ulam sıra bağlan gülegimsin. Yaşav yemek ile yüreğimsin. Her vakitte aşık bulsun varır yolun. Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum. Ulam sıra bağlan gülegimsin. Yaşav yemek ile yüreğimsin. Her vakitte aşık bulsun varır yolun. Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum. Her vakitte aşık bulsun varır yolun. Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum. Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum. Әминә Галимованың жыры тарихка бай булган. Дус кызы бер егет белән очрашып йөргән, бик яратышып йөргән әлеге пар бүген инде өйләнешеп бәхетле тормыш итәләр икән. Шуларга багышлап жыр язарга булдым ди Әминә. Әйдәгез клибын да карап үтик. Баса күңелемне, уйланам бәгъренә шуңа. Бәхетлеме мин бу тормышта, ниләр көтим язмыштан. Син дип тибә, гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә, гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Синең белән мине бәхетле, син күңелем кояшы. Сихрләде гашыйк итә күзләреңнең карашы. Син дип тибә, гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә, гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Күсәккә язмыштан җиңел юл авырлыклар. Син дип типкәч йөрәккәем, барсын да җиңеп чыгар. Син дип тибә, гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дә мине яратасың, сөйҗерем йөрәктә. Гомерлеккә синең белән җаным булырбыз бергә. Бер-беребезне хөрмәт итеп, саклап яшик бу җирдә. Альбина Кармышева үзенең җырларының мәгънәсен дә аңлатып бирде. Мәхәббәт бу шундый көчле нәрсә, барлык киртәләрне йырып чыга ала ди. Җырым да нәкъ менә шуның турында.
Жеңел язылды, жеңел жырланды һәм жеңел адымнар белән алга таба атлы дип әйтте Альбина. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Наил Анасовка жырны дусты язып бергән икән. Аның исеме Илнар. Без аның белән күптәннән дуслар дип әйтте ул. Дусты аңа жырны язгач, Наилгә бу җыр бик килешәчәк дигән. Шуннан да Наил, исемеңә жырың туры килеп тора. Чираттагы позицияне карыйбыз. Син янымда булмаган күнемдә бик яман су миңа ялгызым. Мәхәббәтем күкләрендә янган, син бит минем якты йолдызым. Сине булмасаң кемне сөяр идем, бердән берем диеп üzülüp. Син булганга тормыш матурлыгы арта бара берүк сизелеп. Сине булмасаң кемне сөяр идем, бердән берем диеп üzülüp. Син булганга тормыш матурлыгы арта бара берүк сизелеп.
Кояшым хәмдә тулган айым Сине бит миңа бик кирәк Тоеп шатлык мизгелләрен генә Бер сулыштан типсен бар йөрәк Сине булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы арта бара бер үк сизелеп Син булмасаң мәңге белмәс идем Бу дөньяда мәхәббәтнең барын Син бит минем көтеп сайлап алган Гомерлеккә дигән тиң парым Син булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы арта бара бер үк сизелеп Син булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы арта бара бер үк сизелеп арта бара бер үк сизелеп арта бара бер Динар Юсупова һәм Руслан Тимерланов җырны бер көн эчендә язганнар. Әмма клибына килгәндә бер кыз шылтыратып, әбисе белән бабасына бүләк итеп клип төшерергә теләгәнен әйткән. Каршы килмәдек ди җырчы дуэт. Ә монысы яхшы, чыннан да җыры да клибы да бик шәп. Әйдәгез бергәләп карап итик. Күңелне табып кавышкансыз Ике гездәсез Нинди сөйкемле Зарыгып көткән туй көнегез килде Бар дөньяны гөлгә нурга күмде Гөлем, гөлем, гөлем дип Эндәшә кияк киленгә Жаным, жаным, жаным дип Эндәшә килен кияүгә Gülüm gülüm canım deyip Yaşagız birge мәңгегә Бу җыры без сезгә туйга бүләккә Gülüm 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 deyip Эндәшә кияү киленгә Жаным, жаным, жаным дип Эндәшә килен кияүгә Gülüm gülüm canım deyip Yaşagыз birge мәңгегә Бу җыры без сезгә туйга бүләккә
Mühabbet utları yansın мәңгелек Bir-birigizga bulug'iz tirak Ömür ötüp gitti bir mezgil gerek Qadrin bilib yaşarga kerak Hey gülüm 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 deyip endişeki yok kilinga Canım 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 deyip endişe kelin kuyovga Gülüm gülüm canım deyip yaşagiz birga mangaga Bu jiri biz sizga to'ygan bo'lakam Gülüm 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 deyip endişeki yok kilinga Canım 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 deyip endişe kelin kuyovga Gülüm gülüm canım deyip yaşagiz birga mangaga Bu jiri biz sizga to'ygan bo'lakam Gülüm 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 deyip endişeki yok kilinga Canım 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 deyip endişe kelin kuyovga Gülüm gülüm canım deyip yaşagiz birga mangaga Bu jiri biz sizga to'ygan bo'lakam Hey gülüm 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 deyip endişeki yok kilinga Canım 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 deyip endişeki kuyovga Gülüm gülüm canım deyip yaşagiz birga mangaga Bu jiri biz sizga to'ygan bo'lakam Алина һәм Дина Гарифуллиналар бу музыкаль композицияларын махсус бер бәйрәм өчен язылган булган. Аннары дуслары, туганнары бик матур җыр дип тыңлап биргәннәр. Шуннан клип төшереп телевидениегә бирергә булдык диләр кызлар. Дөрес эшләгәнсез, иҗатыгызда уңышлар, ә хит парадыбызда лидер урыннары телибез. Сөйклем, тизрәк кайтып җитсен, өйгә кайтуга шундый тәмле шәп сюрприз көтә. Очып кайтам җаным, очып. Кабат-кабат гашык булам, сиңа гына кадерле. Җаның белән йөрәгеңне әллә мине дә калдырдың. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Yanış yanlarında meşakkatli zamanında Sevime şatlanamın min bəxtli hamanında Sinta yanış yanlarında meşakkatli zamanında
заманада. Алдагы резидентыбыз көннәрдән бер көнне төш күрә. Минди рәхәтләнеп урман буенда җыр җырлап йөрим икән. Уянып китсәм, телефонда җыр авторыннан SMS хат. Менә шундый хәлләр дә була икән. Ә бит SMS-та минем җыр сүзләре язылган иде, диде ул. Әйдәгез, сезне үзенә тапшырыйк. Илназ Нургалиев сүзен кыска тутты. Минем җырымның әллә ни тарихы юк. Җырлысым килде дә җырладым дип. Салават абый җырындагы сыман күңелгә сандугач кергәч, чыннан да җырламый булмый икән дип көлде үзе тагын. Алай булгач, җырла, Илназ, җырла.
yılmayasın, özün şitke koşasın. Koşan indi sin güzelkey, mina serin aşasın, mina serin aşasın. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Gün sayın gözüne karab, Gönül terzesin şirden, Kışağımda bir nazlasam, Erip ötersin miken, erip ötersin miken. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Bu kaderli sirli yarga tapılganım bulmadı. Bir tınğılık bir mi hazır, Janğa suyu burana, janğa suyu burana. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Oy hay serle, bigrek serle, serledir kişlerle, min bit barrasına ezi, diksin günne hoşa kazi, bu sımaz hislerime. Gümürüm boyu klipta kızım bilen tüşesim kildi. Uylab yürügüne az dep uyladım da, günlerden bir günni tuttum da jir yazdırdım. Onlar Team TV Production menim hayalımni şınğa aşırıp klipta tüşirdi dedi Elvira Yusupova. Alga taba sizni özüne tapşırıp klibin qarab o'taylik. Bizni jiller torada, yoktu quyosh bizga o'z jilisini bera, mehabati bizni yonarda. Har bir yoqda kunim, har bir oyda tunim, shodlik berasin bit yonimda. Ilishime tushgan oltin kumushim sen, umrlikka bo'lsin yonimda. Har bir yoqda kunim, har bir oyda tunim, shodlik berasin bit yonimda. Ilishime tushgan oltin kumushim sen, umrlikka bo'lsin yonimda. Mangulikka birga bo'laylik deyib, yamli yozlar kelgach tobishdi. Bor bo'ldaqlar baxit suyu nuri, birga bo'lib biz bit qobishdi. Har bir yoqda kunim, har bir oyda tunim, shodlik berasin bit yonimda. Ilishime tushgan oltin kumushim sen, umrlik
Kalbimde söyu hisleri Sürülmesin menge yansın alır Kavuşturdu yazının kişleri Her bir yaktı kınım Her bir oydu tünüm Şotlar bilesin bir yanımda Ölüşüme düşken odun kırmışımsın Ömürlük bulsun yanımda Her bir yaktı kınım Her bir oydu tünüm Şotlar bilesin bir yanımda Ölüşüme düşken odun kırmışımsın Ömürlük bulsun yanımda Ölüşüme düşken odun kırmışımsın Ömürlük bulsun yanımda Алдағы резидентыбыз бек ұзақ жыр izlеген. Матур жыр жырлысы келді dey. Һәм ниһаят ул жыр барлыкка килгән. Автор сиңа гына туры киләчәк дип иҗат җимешен миңа бирде. Ә мин рәхәтләнеп аны башкардым диде ул. Әйдәгез сүзне үзенә бирик.
Татар жыры фестивалі сіз яратқан артистларны бір сахнада жия. 22 декабрь күнні кешкі сағат 5-те Пирамида көңіл ашу үзәгінде ул һәр вақыттағы шагырлап узашак. Килегез, безнең белән бергә булыгыз. Урыннар билгеле, җырчылар белән сөйләштек, тарихларын белдек. Хәзер инде саубуллашсак та була. Сезнең белән очрашуны зарыгып көтүче мин Гөлназ Асаева, барыгызга да пока дим.